Алдагы кытлау сәләмебез Иске Колатка районы Яңа Яндовка авылына аша. Бүген үзенең ылы 70 яшьлек матур юбилеен якташыбыз Биктимиров Сәмәт Шикур улы каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан хатыны Халидә Хакимовна бала оныклары белән. Урта Терешко авылыннан кайнанасы Бәлхия Софиулловна, Арифуллиннар гаиләсе, Вилдан һәм Хәмдия бала оныклары белән. Самары шәһәреннән Мөнирапа Гилазиева гаиләсе белән. Намазпаз бистәсеннән Хамзиннар гаиләсе, Рөстәм һәм Арифә бала оныклары белән. Яңа Терешко авылыннан Исхаковлар гаиләсе, Халимә һәм Равил балалары белән кытлыйлар. Балдызлары, бажалары һәм Шуриннары язган кытлау хатында теләкләрне чәчми-түкми укып китәсем килә. 40 елдан артык гаиләбезгә өлкән җизни булып Сәмәт абыебыз кергән иде. Апабыз Халидә белән гаилә корып, алар авылда бик матур, тәртипле, хөрмәт ителгән кешеләр буларак бүгенге көнгә кадәр яшәп киләләр. Җизнәбез чын авыл ир-аты. Ул гомере буе колхозда, техникада, Беларуста кырышында булды. Аннары Маслопромда сөт ташу машинасын йөртте. Кайда гына эшләмәсен, аны җитди, җаваплы булуына күрә бик хөрмәт иттеләр. Бүгенге көндә дә ул, олы яшендә булуына карамастан, авылда хөрмәт казанып, староста вазифасын үти. Авылдашларының ышанычын аклап, иҗтимагый эштән ерак тормый. Хәленнән килгән кадәр барысына да ярдәм итә. Өстәвенә җизнәбез мәчет картыда. Гаиләсендә ул гомере буе баш булды. 3 баласын тәрбияләп үстереп, бүгенге көндә дә 4 онук бабасы буларак матур картлык кичерә. Безгә килгәндә, ул барыбызның да хәлләрен белешеп, кайгы-шатлыкларыбызда беренче булып килеп җитеп, чын кардәшләр сыман яши белә. Бүген юбилеен көнне җизнәбезгә олы рәхмәт һәм мәрхәмәт күрсәтеп, иң изге теләкләр генә юллар идек. Апабыз белән киләчәктә дә бер-берсенә нык терәк булып, пар канатта 100 яшьләренә кадәр җитегез. Ешрак күрешеп, аралашып яшик. Кунакларга килегез. Бала оныклар хәсрәте күрергә дә сезгә язмасын Раббым. Бар бәла-казалар сезне шитләтеп узсын. Иман байлыгы, тән тазалыгы юлдаш булсын. Шатлыклар көн сайын бала оныкларыгыз гомерегезгә өстәп торсын. Кытлы булсын кияү юбилеең. Җиттең инде 70 яшеңә. Борылып карап, сыкланырлык синең үтеп киткән гомер изеңә. Хатыныңа чын таяныч булып, балаларга әти була алдың. Иң кадерле газиз оныкларга яратылган бабай да калдың. Теләгебез юбилейда сиңа, исән-имин керү картлыкка. Үсеп җитсен нибар оныкларың, бары сезнең бәхет, шатлыкка. Картлыгыңда тәнең сызламасын, туар көннәр кара булмасын. Гомердә дә сагышларга синең туар һәрбер таңың тулмасын. Фәрештәләр изге күңелеңне белеп сиңа саулык сырасын. Бүгенгедәй кәефең матур булсын. Ни бар борчуларың югалсын. Хөрмәтле Сәмәт Шикурович, 70 яшьлек юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Бәхетегез мулдан аксын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Çaklarda küngeleğe şatılık dolsun bəxtdirine yakınlardan çın dostlarını terek olsun sima avır çaklarda Yaktı ayaz bulsun durmuşum gügle
Koyaş nurunu sive dik sina bugün Sağdışlarını unut yılmayıp yaşa Yıldızlarda gökten sina endeşe Günelene şatılık dolsun bəxtdir ve yakınlardan Cendislarını direk olsun sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun bəxtdir ve yakınlardan Cendislarını direk olsun sina avır çaklarda Sınalgan yüreğin dipsini güçlürek Durmuş yollarında bir güç gerek Yürekteki cırlı cirge taratıp Cırlıyım senin için seni yaratıp Günelene şartılık dolsun bəxtdirli yakınlardan Cenduslarını direk olsun sina avır çaklarda Günelene şartılık dolsun bəxtdirli yakınlardan Cenduslarını direk olsun sina avır çaklarda Gününü büyügen türlü bülekler Canı köngelden çıkman matur dilekler Şartlık da kaygıda bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizine gömerge Günelene şartlık dolsun bəxtdirli yakınlardan Cenduslarını direk olsun sina avır çaklarda Günelene şartlık dolsun bəxtdirli yakınlardan Cenduslarını direk olsun sina avır çaklarda Günelene şartlık dolsun bəxtdirli yakınlardan Cenduslarını direk olsun sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun bəxtdirli yakınlardan Cenduslarını direk olsun sina avır çaklarda